Агымдагы елның август һәм сентябрь айларында Зәйдә урлау очрагы теркәлә. Карақ Камаланы шәһәр тибындагы поселогында яшәүче булып чыга. Хәзерге вакытта ул тоткарлана. В ходе отработки данного гражданина была установлена причастность к совершению ряда краж на территории нашей республики. В настоящее время ведется следствие, уголовные дела будут объединены в одно производство. Полиция хезмәткәрләре игътибарлы булырга, андый караклар кармагыннан сак булырга киңәш итә.